Балалар, попкорн алыгыз. Сезгә галәм викинга турында сөйләргә телим. Тор Один углы. Ул гади кеше түгел. Ул Ходай. Җир планетасын 500 тапкыр коткарганнан соң Тор яңа сәяхәтенә китте. Ул хәленә кайта. Беткән бәдәнен Ходай тәненә әйләндерә. Һәм болардан соң Мьёльнир ул үз дәрәҗәсен кайтара. Бердән-бер һәм кабатланмас Тор булара. О, ашыкканмын. Джейн? Marvel Studios. Минем элекке кызым. Бу качан иде? 3-4 ел элек. 8 ел, 7 ай һәм 6 көн түгелрәк. Сезнең нәрсә? Хисләр? Әйе, шулай. Ходайлар кайгырткан бердән-бер нәрсә. Үзләрен генә. Шуңа мин ант итәм. Һәрбер Ходай үләчәк. Июльдә. Әйтәсем килә, син анда майтарганнар бик гаҗәеп иде. Бу минем беренче яман иде. Беренчеләрне онытмыйсың. Ходайга ышанабыз. Син мин үтергән башка ходайлар кебек түгел. Чөнки минем көрәшергә сәбәбем бар. Тор, мәхәббәт күкрәве. Күрик әле, син кем икән? Киемеңне салдырам. Һәм ачыл. Оу, артыгын кыландың анаңны. Аңа булышабызмы? Ашыкмыйк әле. Йөзем? Июль 2002 ел.